Эфирда Саба дулкыннары телевидениесі. Бүгін 3 ноябрь Жұмға күн қаматына информацион программасы студияда Гүлназ Ғатаулин эшлейм. Хайырлы кеш, исәнмесез. Бүгінгі шығарылышта. Татарстан Республикасы Ауыл хуҗалыгы министры Марат Ахматов Саба районында кече һәм урта эшмәкәрлек эшчәнлеге белән танышты. Лесхозда Кыңгыраулар музее эшли. Суд приставлары һөнәри бәйрәмнәрен билгеләде. Аграр көллият кабат 1. Кичә Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Ахматов эш сәфәре белән Саба районына килде. Төп максат районда кече һәм урта эшмәкәрлек предприятиеләре эшчәнлеге белән танышу. Соңгы елларда районыбыз биләмәсендә урта һәм кече эшмәкәрлеккә зур игътибар бирелә. Шунысы куанычлы, аларның юнәлеше төрле һәм һәркайсы халыкка кирәкле, сыйфатлы һәм экологик яктан чиста продукция җитештерә. Авыл хуҗалыгы өлкәсендә һаман сайын яңалыклар да гамәлгә ашырылып бара. Әйтик, Умырзая кооперативының Уртасаба авылындагы сугым цехын алыйк. Әлеге цех авыл хуҗалыгында эшләүчеләргә зур ярдәм китерер дип исәпләнә. Цехка хуҗалыклардан мөгезле эре терлекләрне сатып алып кайту, аларны эшкәртү йөкләнгән. Цех яңа технологияләргә нигезләнеп төзелә. Эшләү өчен бөтен уңай шартлар тудырылган. Республиканың авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Ахматов әлеге цехны ачырга килгәч, без барлык яңалыкларны Сабалардан өйрәнәбез диде. Казаннан килгән кунакларны Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов, районның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Гафур Хәсән озатып йөрделәр. Сугым цехы хәзергә районда бердән-бер. Ул шулай ук шәхси хуҗалыкларда үстерелгән мөгезле эре терлекләрне суярга һәм эшкәртергә дә әзер. Министр Марат Ахматов цех белән танышканнан соң шушы бинада ук ит сату өчен махсус урын булдырырга кирәк дигән фикерендә җиткерде. Марат Ахматов эш сәфәрен Мингәр агро җәмгыятендә дәвам итте. Биредә үсемлек мае сыктыру заводы сафка басты. Әле яз көненә төзелеш эшләре башланган завод бүген инде җитештерүгә әзер. Монда тәүлегенә 60 тонна май чыгару планлаштырыла. Шимал көнбагыш культурасы күпләп игелә торган районнардан һәм өлкәләрдән кайтарыла. Орлыклардан чистартылмаган үсемлек мае һәм жмых җитештереләчәк. Производительность завода у нас 60 тонн в сутки. Завод будет работать в 3 смены. Каждая смена будет перерабатывать 20 тонн сырья. Выход по жмыху и по маслу ежемесячно мы планируем получать 600-650 тонн жмыха и 600-650 тонн масла. Вот. Завод мы построили менее чем за год. Планируем, значит, расширение в следующем году, поставить еще рафинацию. Тоже планируем заложить туда порядка 40-45 миллионов. На сегодняшний день завод нам обошелся инвестиций порядка 70 миллионов. Непосредственно закуп сырья мы производим, значит, у контрагентов. Это Татарстан, Алексеевский район, Чистопольский район, Азнакаевский район. Также рассматриваем непосредственно Ульяновскую, Самарскую область. Сырье мы покупаем семечку, не кондитерскую, семечку масляничную. Җитештерелгән продукция азык сыйфатында сатуга китәчәк. Жмых исә терлекләрне туендыру өчен протеинга бай югары сыйфатлы азык буларак тәкъдим ителә. Моннан тыш завод калдыкларсыз эшләүне күздә тота. Көнбагыш чүбе җылыту системасы сыйфатында файдаланылачак. Заводта хезмәт автоматлаштырылган, хезмәткәрләр 3 сменада эшләячәк. Бүгенге көндә эш урыны 25 кешегә исәпләнгән. Үсемлек маен сыктыру технологиясын Ульяновск шәһәреннән килгән үзе дә шушындый завод тотучы технолог Владимир Потеряев өйрәтә. Марат Ахматов Мингәр авылында урнашкан полимер такталар эшләп чыгаручы композит җәмгыяте эшчәнлеге белән дә танышты. Күйек авылында урнашкан авыл хуҗалыгы продуктларын эшкәртү кооперативы да Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы министрында зур кызыксыну уятты. Эшмәкәр Нияз Хурамшин биредә терлек итеннән козылык җитештерү эшен җәелдергән. Безнең күбесенчә ат һәм сыер ите кулланыла. Көненә шул 600 кило, 700 кило продукция җитештерәбез. Ул бер смена эшләгән чакта инде. Реализация шул Казан, шу җирдәге якын тирә районнарда безнең сатыла инде. Ит, Шимал, шу кооператив филиалларыннан һәм башка КФХлардан үзебезгә Шимал сатып алабыз инде. Эшмәкәр сүзләренчә, хәзергә эш биредә бер сменада алып барыла һәм көнгә 700 тоннага якын продукция әзерләнә. Эшлекле сәфәр Байлар Сабасындагы Мустафин җитәкчелегендәге каймак кооперативында дәвам итте. 15 майдан бирле сөт чыгарабыз. Бүгенге көндә Аллаһка рәхмәт яусын 10 төрле продукция чыга. Нинди продукцияләр чыгарасыз? Нәрсәләр эшлисез? Без 2 төрле сөт чыгарабыз. 2-дә 5ле. Каймак, кефир, творог, сметан 2 төрле. Әзерләгән продукцияны кайда сатасыз? Әзерләгән продукцияны үзебезнең районда
Bütün кибетләрдә сатып алырга мөмкин таратабыз. Һәм Казанда 2 базарда тагын 8 кибетенә продукциябызны алып барабыз. Бүгенге көндә сездә ничә кеше эшли? Бүгенге көндә 12 кеше эшли. Монда Алга таба нинди планнар, тагын нәрсәләр, нинди цехлар ачырга уйлыйсыз? без хәзер өстәмә цех сыр ясау цехлары булдырып киләбез. Койма кооперативы бүген киң адымнар белән алга бара. Сыр ясау цехы сафка басып килә. Сөт җыюда халыкка түләү бәясендә төшерми алар. Шушында ук районның башка кече эшмәкәрлек белән шөгыльләнүчеләр җитештергән продукцияләрдән торган күргәзмәләрне карап үттеләр. Һәр эшмәкәрнең хезмәтенә зур бәя бирде министр. Дөресен әйткәндә, бик күп яңа әйберләр күрдем. Инде терлек суyu буенча bir яңа пункт ачылышында да катнаштык әлбәттә. Аннан тыш инде бүген тулы куәт нәшрият торган бик күп төрле яңа объектлар да һәм гамәлдәге объектлар. Менә район тулы канлы шундый вакыт эшмәкәрлек тормышында һәркем үзенең урынын табарга тырышкан һәм тапкан, һәм һәрберсе төрле дәрәҗәдә муниципаль районның ярдәменнән дә безнең төрле грантлардан да файдаланганнар. Егетләрнең фикерләре киләчәккә дә үсәргә һәм алар ничектер үзләрен инанган, ышанычлы тоталар, ниндидер югалып калган дигән яки каушап калган дигән андый шикләнү юк. Менә кем белән очрашма, һәрберсенең алга планнары бар һәм районда бер генә юнәлеш төрле тармак юнәлешләрендә егетләр үзләренә урын тапканнар. Минемчә, бу бик матур үрнәк республикада башка районнарга да күрсәтү өчен. Мин үзем бик канәгать бу күргән, очрашкан кооперативлар, фермерлар, аерым хуҗалыклар менә шу хезмәт үрнәге белән әле төзелеп ята торган бик матур гына менә аренда өчен бирелә торган билешләргә торак төзелешендә карадык. Ул да гаҗәп бик матур менә. Әле яңа бер объект яңа гамәлгә куелып киләләр. Көнбагыш эшкәртү буенча, рапс эшкәртү буенча инде гамәлдәге менә объектында карадык. Ит эшкәртү буенча Киеге авылында менә бик күп матур әйберләр күрдем. Әйткәнемчә, бирелгә бөтен республиканы алып килеп өйрәтеп була. 1 ноябрьдә суд приставлары хезмәте көне билгеләп үтелде. Бу хезмәт турында тәүге тапкыр феодализм чорында ук искә алына. Ул чакта приставлар эшкә гаскәр белән полицияны җәлеп итә алган, ә җәза рәвешендә хәтта кадрга эшләре билгеләнгән. Александр II 1864 елгы суд реформасы тергезгән суд приставлары институты хакимияткә большевиклар килгәнче гамәлдә була. Аннары ул юкка чыгарыла һәм 1997 елда гына суд карарларын мәҗбүри үтәтү өлкәсен киләүче махсус законнар кабул ителә. Ул документлар башкарма производство турында һәм суд приставлары хакында федераль законнарны эченә ала. Гөлназ Вахитова әзерләгән хәбәр. Теләче һәм Саба районнары буенча суд приставлары хезмәтендә барлыгы 14 кеше эшли. Теләчедә 4, Сабада 10 хезмәткәр. Приставның беренче бурычы законнарны үтәү. 2017 ел башыннан 16349 түләү кәгазе кертелгән. Суммасы 1 миллиард 496 мең сумлык. Шуның 907 мең сумын эзләп аласы бар. Шуннан да менә быел эш нагрузканың артканы сизелә. Безнең хезмәттә суд приставлары зур нагрузка өләшә дип әйтәсем килә минем. Чөнки менә быел 2017 елда бер суд приставына 4000 эш туры килә. Бу бик күп нагрузка дип әйтәсе килә инде. Һәрберсенә шуларның дело ачырга кирәк, һәрберсенең документларын кирәкле җирләргә җиткәргә кирәк. Мин бу катлаулышта бик зур нагрузка өләшләгән приставларны шуннан да рәхмәт итәсе килә инде аларга. Россия Федерациясында суд приставлары көне 2009 елдан билгеләп үтелә. Бу кешеләр дәүләт законнары урнаштырган тәртипне тәэмин итә. Шулай ук барлык суд актларын һәм махсус вәкаләтле органнар актларын башкару бурычларын үтәй. Аерым алганда торак коммуналь хуҗалык түләүләрен, штраф, салым, кредит түләмәүчеләр белән эшлиләр. Шулай ук менә алимент түләмәүчеләр турында да әйтеп китәсе килә инде. Чөнки шуннан да безнең суд приставлары хезмәткәрләре алимент түләүләре буенча да түләмәгән дулыкларны һәм айлык түләүләрне җыеп алу хезмәте белән шөгыльләнәләр бит инде. Шуннан да быел 2017 елда барлыгы 498 алимент түләүче бездә теркәлгән. Аларның 188-е бүгенге көндә эш урыннары булмаган гражданнар. Аларны без төрле көнне төрле
вакытларда чакырып, үзләре түләгән квитанцияләрен алып килсәләр, үзләре түлиләр инде. Әгәр дә алып килмәсәләр, аларның һәрберсенең я булмаса өенә барып, я булмаса түләү кагазлары җибәреп, шушы алиментларны түләтү белән шөгыльләнәбез. Шушы алимент түләүче гражданнар арасында хатын-кызларда күбәеп китү ягында тора. Бу да бик тынгысызландыра торган. Мин үзем моңа бик тынгысызланып карыйм инде, чөнки шуннан да хатын-кыз алимент түләүчеләрнең күбәюе күзәтелә. Район үзәгендә генә түгел, авылларда да бу хәл бар инде. Бу алимент түләмәүчеләргә без инде праваларын да лишайт итәргә хәзерге яңа закон нигезендә тиешбез. Әңгәмә ул түләмәүче кешеләр әгәр дә эш урыннарыннан справка алып киләләр икән, что алар водитель булып или шофер булып эшләр, аларның төп хезмәтләре шофер белән бәйләнгән, без аларның праваларын лишәйтә алмыйбыз. Хезмәт ияләренең җаваплылык дәрәҗәсе елдан-ел арта. Бу өлкәдә булып торучы үзгәреш, реформаларда кайвакыт халык арасында шау-шу тудырырга мөмкин. Менә соңгы вакытта теге халыкның дагы бик ризасызлыгын тудыра торган әйбер безнең электрон списание дигән әйбер кирде инде. Әгәр дә безнең службага, хезмәткә кемнең дә булса штрафы, елман түләми калган налогы, или торак коммуналь түләүләре, или кредиты түләмәгән турында кагаз керә икән, үтәү кагазы, суд решениесе или башка органнарның постановлениесеме, суд приставлары хезмәтенең базасында мондый дело ачыла икән, 5 көн эчендә түләмәгәннән соң суд приставлары хезмәте электрон рәвештә банкларга постановлениелар җибәрә. Һәм анда инде безнең халыклар тарафыннан ризасызлыклар килеп чыга. Шул өлкәдә безнең берничә счет иде, берничә счетка да арест куйгансыз, минем счетта минуска киткән дип әйтүчеләр дә бар бит инде. Шуннан да базада ничә счеты бар, шул должник дип әйтәбез түләмәүченең бөтен счетлары да күренә һәм автомат рәвештә бөтен счетына да арест китә. Әгәр дә ул түләмәүче үзенең штрафын или башка түләмәгән әйберен долгын түләп безгә квитанцияны алып килә икән инде, ул вакытта суд приставы аны шул документ нигезендә отменя итә. Инде шундый очракларда була, халык гражданнар бит инде үзләре дә түләгән идек, особенно ГАИ штрафларын бит инде түләгән идек, барып җитмәгән. Я булмаса 2 тапкыр списать иткәнсез дип әйткән очракларда була. Андый очракларда банктан тиешле кагазларын алалар да, шуларның счетларының удержание булган, списать ителгән, и безгә киләләр. Без үзебезнең счетта белән аны сверяйтәбез дә, бу акчаларны кире кайтару мөмкинлеге бар. Инде шуннан да халыкта теге суд приставлары хезмәтенә түләгән идек, акча югалды, акча барып җитмәде дигән сүзләр дә булды бит инде, яшерен түгел. Мин бу сүзләргә булай дип кенә әйтәсе килә. Суд приставлары хезмәтенең чыннан да счеты бар, ул безнең федераль казналык бүлегендә ачылган. Ул счеттан бер кеше дә акчаны бер җиргә дә күчерә дә алмый, ала да алмый. Только без анда бюджет законнары нигезендә генә эшлибез. Һәм безнең счетка кергән акча барысы да тиешле урыннарына барып җитә. Без аларны җиткерергә тырышабыз. Ну соңгы елларда бит инде банклар ябылу, я булмаса үзгәрү сәбәпле, аларның биклары үзгәрә һәм башка исемнәре үзгәрү сәбәпле кайбер акчалар кире кайта. Я булмаса тагын шундый вопрослар да килеп чыккалый. Банклар үзләренең кредитларын коллекторларга саталар. Һәм ике арада аларның сверка булмау сәбәпле андый аңлашылмаучылыклар килеп чыга. Ну һәр кеше килгән вакытта бу әйберләрнең эшенә чыгабыз. Без үзебез наличный акча алмыйбыз. Алганыбыз да юк, андый әйбер белән шөгыльләнгән дә юк. Шуңа күрә һәр кеше үзе банкка барып түли, квитанцияларын алып килә һәм приставлар счетына түләгән акчаны мин бер кая да китми, копейкасына хәтле тиешле урынына җитә дип ышандырасы килә. Җитәкчеләре Лилия Гайнетдинова бу өлкәдә 25 ел хезмәт куя. Әле шушы көннәрдә генә аңа Россия Федерациясе суд приставлары хезмәтенең мактаулы исеме һәм медаль тапшырылган. Аның кул астында эшләүчеләр эш катлаулы, ләкин бер ияләнгәч авырлыгын сизмибез ди. Минем вазифаларыма исполнительный документларны, суд карарларын һәм башка безгә килгән заявлениеларны кабул итү һәм регистрациягә алу керә. Шулай ук архив фонды белән эшләү минем вазифам. Безнең эш авыр, ләкин яратып эшләсәң, һәр эшендә җиңел башкарып чыгарга була. Җитди карау кирәк эшкә.
Шулай ук минем барлык коллегаларымны безнең профессиональ бәйрәм белән котлап үтәсем килә. Мин 2015 елдан бирле эшлим инде. Безнең төп вазифа судта тәртип саклау. Эш инде авырлыгына карамастан без bütün авырлыкларны гизеп, әйбәт кенә эшлибез. Шул bütün барлык суд приставларын, bütün башка районнарда чын күңелдән үзебезнең һөнәри бәйрәмебез белән котлыйбыз. Котлыйм инде. Коллективта дустана мөнәсәбәт, аңлашу хөкем сөрә, эшне уңышлы алып бару нәтиҗәсендә республика күләмендә дә алар алдынгы урынны алып тора. Безнең шушы эшләр белән бер рәттән ирешкән уңышларыбыз да бар инде. Шуннан да 2017 елгы нәтиҗәләр буенча без быел республика буенча салым, налог җыю буенча беренче урынга чыктык. Барлыгы 35 миллион налог җыйнап алдык. Бу физик һәм юридик затлардан. Мин инде бу күрсәткечне үземнең хезмәттәшләремнең эш нәтиҗәләре дип әйтәсе килә, һәм аларга бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Шуннан да безнең эш катлаулы, без бит инде ине белән куй казыган шикелле, кайсы вакытта копейкалап та, бөртекләп тә җыябыз. Акчаны дулыкны бер кешендә үзенә китереп түлисе килми, катлаулы эш. Шуңа күрә шушы хезмәттә хезмәт иткән үзләренең өлешләрен керткән кешеләргә мин шунда бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Именно безнең бәйрәм битендә һөнәри бәйрәм белән үзебезнең коллективны барлык күрше район тирәсендәге суд приставларын, шушы суд приставларына бәйлеге булган барлык хезмәткәрләрне бәйрәм белән котлыйсым килә. Шуннан да шушы авыр хезмәттә уңышлар телисе килә, саулык, сәламәтлек, гаиләләрендә бәхетләр. Әти-әниләр исән сау булсыннар, тынычлыкта, матур итеп, бер коллектив булып, алга таба да шушы авыр хезмәтне җиңел итеп эшлисе килә инде. Гражданнарның юридик затларының һәм дәүләтнең хокукларын, мәнфәгатьләрен яклауга, суд абруен күтәрүгә юнәлдерелгән хәбәрдарлык, бурычка тугрылык, ватанга намуслы хезмәт итүләре белән әлеге хезмәт ияләре ихтирам һәм хөрмәткә лаек. Алар закон үтәлешен тәэмин итә, ә законның көче аның гамәлгә ашырылуында. 2005 елдан башлап 4 ноябрь илебездә халыклар бердәмлеге көне буларак билгеләнә. Бу бәйрәмнең тарихы ерак гасырларга барып тоташа. Ул тынычлык, иминлек, бәйсезлек өчен бердәмлек символын чагылдыра. Саба районының кайбер авылларында да төрле милләт вәкилләре яши һәм аларның дуслыгы, бердәмлеге, соклану хисләре тудыра. Лесхоз бистәсеннән Гөлшат Галиәкбәрова әзерләгән материал. Россиянең 2 төбәгендә Кыңгыраулар музее эшләп килә. Аның берсе Түбән Новгородның Валдай шәһәрендә, ә икенчесе Саба районының Лесхоз бистәсендә. Лесхоз мәдәният йортында музей ачу идеясы Саба районы башлыгы Рәис Миннехановныкы. 2016 елда ачылган музейга гомерен Кыңгыраулар туплауга һәм аларны фәнни яктан өйрәнүгә багышлаган коллекционер Рафаил Әхтәмов үз коллекциясын бүләк итә дип, музей һәм аның эшчәнлеге белән безнең Лесхоз мәдәният йорты директоры Гөлназ Әшихабетдинова таныштырды. Музейда бүгенге көндә 238 кыңгырау исәпләнә. Безнең мәдәният йортыбызда яңа бина, Кыңгыраулар музее ачылды. Моңарчы Рәсәйебездә мондый музей бердән-бер булса, хәзер инде аның икенчесе безнең Лесхоз мәдәният йортында ачылды. Әлбәттә, Новгород өлкәсе Валдай шәһәре белән безнең Кыңгыраулар музеен чагыштырырлык түгел, безнеке бик кечкенә. Шулай булса да, бүгенге көндә безнең музеебездә 238 кыңгырау бар. Рафаил Әхтәмов бүләк иткән 236 кыңгырауның һәрберсе кабатланмас һәм үзенчәлекле. Күбесе Валдай осталарыныкы. Чөнки 18 гасырда төзелгән Валдай шәһәре Россиянең кыңгыраулар кыю үзәге булып торган. Без инде үзебезнең шутлау буенча менә бу иң зур кыңгыраубыз 1221 елгы кыңгырау, иң борынгы кыңгырау дип исәпләнә. Иң кечкенә кыңгыраулар бик кечкенә. Алар бубинцы дигән төрдән. Аларның тавышлары һәрберсенекедәгән төрле-төрле. Ул бит нинди металлдан эшләнгәннән тора. Алар бөтенесе дә үзенчәлекле. Кыңгырауларның зурлыгы, тавышы төрле булган кебек, аларның кулланышы да төрле өлкәләргә карый. Валдай осталары ясаган кыңгырауларның иң кечкенә бубинцы дип аталган төре әшәке кешеләрне куа дип исәпләнә. Батал дигән төре хайваннарга югалмас өчен тагылган, ә зур кыңгыраулар белән исә ширкәү чаңа какканнар.
Шулай ук кыңгырауларны эшләү вакыты останың исем фамилиясы да кыңгырауларга уеп язылган. Биредәге иң борынгы һәм иң зур кыңгырау 1221 елга карый. Аны Алабугада яшәгән Семен Пономарев дигән оста ясаган. Лесхоз бистәсенә кунаклар, төрле төбәкләрдән делегациялар күп килә һәм алар кыңгыраулар музеена да кермичә калмыйлар. Лесхоз бистәсендә төрле милләт халыклары, татарлар, руслар, крешеннәр, утмуртлар, марилар яши. Мәдәни чаралардан аларның берсе дә читтә калмый. Лесхоз мәдәният йортының сәнгать җитәкчесе Гөлнара Мөбәрәкшина Күкмара районының Төркеш авылында туып үскән һәм ул кичкенәдән үк янәшә яшәүче милләтләрнең гореф-гадәтләре, традицияләре белән таныш. Барыбыз да белгәнебезчә, Күкмара районы төрле милләт вәкилләреннән тора. Анда утмурт, мари, татар, крешен халыклары яши һәм без бала чагыбызда һәм кичкенә вакытыбызда, яшүсмер чорларыбызда шул милләт вәкилләре белән аралашып үстек, аралашып яшәдек. Мин үзем Нырты совхозы мәктәбендә 10 класс урта мәктәптә укыдык. Ул мәктәптә безнең крешен балалары да укыды, рус балалары да шул исәптән укыды. Рус сыйныфлары да бар иде, татар сыйныфлары да бар иде. Без бергәләшеп, дус булып, бер гаилә балалары кебек яшәдек, укыдык. Безнең мәдәният йорты каршында 14 түгәрәк эшли, клуб түгәрәге дип аталалар инде алар. Шунда крешен түгәрәге дә бар, татар халык түгәрәге дә бар. Һәрбер халыкның биюләрен, җырларын өйрәнәбез, үзебезнең чыгышларыбызда кулланабыз. Ул үзе крешен җырларын башкарырга ярата, дөрес алар кебек башкару кыенрак ди ул үзе. Нәкия Патыхфатулова исә бик үзенчәлекле кеше. Ул җырчы, биюче, токер һәм самосвал шоферы булып эшләгән. Гөмбәләр буенча белгеч, төзүче һәм кул эшләре остасы. Лесхозда аның кебек мари такмакларын башкаручы юк та икән. 9-10 классны Күкмара районы Ошюме авылына барып укыдым. Анда утмуртлар, марилар, шуашлар бар иде. Шулар белән берлектә укыдык. Шунда укыган чагында мари биюләрен, мари такмакларын өйрәнеп калдым мин. Татарстан безнең уртак йортыбыз. Биредә яшәүче һәркемгә дә урын түрдән. Үзара хөрмәт, татулык, бердәмлек исә яшәешебезнең нигезен тәшкил итә. Татарстан Республикасы һөнәри белем бирү учреждениеләре арасында инде традициягә кереп килүче ГТО спартакиадасына старт бирелде. Кичә 2017-2018 уку елы сезоны зона этабы уеннары бойлар сабасында башланып китте. Республиканың төньяк өлешендә эшләп килүче 6 һөнәри белем бирү йорты өстәл теннисы ярышында көч сынашыр өчен үз командаларын китерде. Район мәдәният йортының спорт залында үткән бәйгедә Орча педагогия һәм агросәнәгать, Әтнә, Күкмара, Лубян һәм Саба көллиятләре катнашты. ГТО спартакиадасы 5-нче тапкыр уздырыла һәм ул берничә спорт төрен үз эченә ала. Соревнования эти проводятся уже традиционно. Это 5-я спартакиада в таком вот масштабе, который проводит Министерство образования. Вот. А судейство оказывает спортивное общество «Буревестник». Вот. Значит, цель этих занятий – выявить лучших спортсменов в республике и самые сильные команды. Где есть хороший тренер, где есть увлеченный организатор в этом деле, там команда готовится. Естественно, когда в команде есть результаты выступлений, то и дети тянутся в эти команды больше. А если, как говорится, детей только поймали перед соревнованием за 3 дня, за неделю, показали им ракетки столика, показали, как ракеткой пользоваться, естественно, у них дальше интереса не будет. Но вот выезжают дети на такие соревнования, видя, как все-таки выступают их сверстники, у ребят все-таки появляется азарт, желание, стремление вот заниматься этим видом спорта. Вот это и самое главное для того, чтобы вовлекать наших детей в спорт и как бы, уводить их от проблем душевных, может быть, от тех вот зловредных привычек, которые вот иногда вот молодежь нашу сбивает с правильного пути.
Өстәл теннисы уеннары егетләр һәм кызлар арасында аерым үткәрелде. Узган елгы спартакиаданың фаворитлары Орча педагогия күллияте командасы быел да сынатмаска дип килгән. Шулай да көндәшләренең дә көчле икәнен таныйлар алар. Булачак укытучыларга түгел, бөтен булачак трактористлар да, агрономнар да ярыша, банкирлар да ярыша. Чөнки безнең сәясәт шуны күрсәтә, шулай кирәк. Безнең күллиятә барлыгы кафедрада 10 укытучы эшли, физкультура укытучыда 16 төр буенча спорт секцияләре бара. Гомумән күллиятә безнең физкультура белән эш көне башлана, һәм спорт белән тәмамлана. Иртә белән гимнастикадан башлыйбыз инде эшне, аннан соң кичке сәгать 9-га кадәр по расписанию уздырабыз спорт секцияләре. Узган ел нәтиҗәләр буенча инде гомумән без соңгы 4 елда шушы спартакиада башланганнан бирле җәйге һәм кышкы төрләр буенча аерым-аерымда беренче урында һәм общекомандный зачет дип әйтәбез инде аны. Тоже беренче булдык. Пока уңышларыбыз әйбәт. Ну, сынатмаска да инде. Арттан бөтен кеше дә эшли, арттан сабалар да куа, сорманнар да куа. Чиктәп тормаска инде. Саба аграр күллияте студентлары да ярышка ныклап әзерләнгән. Узган ел безнең нәтиҗәләр кызлар 2нче урын, егетләр 1нче урын. Быел да шул урыннан төшмәскә дип өметләндек инде. Тырышып тренировкалар үткәрдек. Көн сайын килдек, калмадык тренировкалардан. Колледжда да, монда да тренировкага килеп. Көндә урында тренировкалар алып барылды, шул урыннан җиб бирмәскә инде тырышырга. Алла бирсә, беренче урынны алырга инде быел. Гомумән, күллияттә белем алучы 440 студент бүгенге көндә максатчан рәвештә спорт белән шөгыльләнә. Чөнки биредә сәламәттән дә сәламәт акыл тәгълиматы белән эш алып барыла. Без быел тагында күбрәк көч белән керәбез, чөнки узган елгы безнең 4нче пар самоподготовка дәрескә әзерләнү, дәресләрен без быел барсын да үзгәрттек шушы кружокларга, һәм безнең бүген 440 студентыбыз бөтенесе дә шушы кружокларда йөриләр. Кемдер волейбол уйный, кемдер баскетбол, кемдер тенниста, кемдер хоккей, кемдер монда бөтен спорт кружоклары, шашкысы, шахматы һәм шулай ук бар театр кружоклары менә барсы да таралды, һәм инде быел безнең нәтиҗәләребез дә бермә-бер яхшы булды дигән өметтә калабыз. Уен нәтиҗәләре дә сабалалар файдасына булды. Аграр күллиятенең егетләре дә кызлары да җиңү яулады. 2нче урынга кызлар арасында Орчалар, егетләрдән Әтнәлеләр, 3нче урынга Әтнә кызлары белән Орча егетләре лаек булды. Атна информацион программасында бүген сезгә җиткерәсе хәбәрләребез менә шулар иде. Һәм барыгызны да 4 ноябрь халыклар бердәмлеге көне белән котлыйбыз. Сау сәламәт булып, күп милләтле Татарстаныбызда бердәм булып, телебезне, динебезне саклап яшик. Ә безнең телевизион эфирыбыз дәвам итә. Рекламадан соң җырлы бүләк тапшыруын карагыз.